Каля алейхи салату вассалам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте. Бугисту бәйнә ядәйя сәгати бисәйфи хәтта югбада Аллаһу Тәгалә вахдаху ла шәрикә ләһ. Мин кыямәт көне алдыннан бер Аллаһка гына гыйбадәт кылсыннар өчен кылыч белән җибәрелдем. Юк аның тиңдәше. Ва җугиля ризки тахта зилли румхи. Минем ризыгым сөңгемнең күләгәсе астында бирелде. Ва җугиля зуллу вассагару аля ман халафа амри. Һәм минем әмеремә каршы килүче түбәнсетелер, кимсетелер. Ва ман тәшәббәһә бикаумин фәһүә минһум. Ниндидер халыкка охшарга тырышучы шулардан булыр. Пәйгамбәребез әйтте: Мин кыямәт көне алдыннан бер Аллаһка гына гыйбадәт кылсыннар өчен кылыч белән җибәрелдем, диде. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу дөньяга ни өчен җибәрелде? Ә? Кешеләр бары тик бер Аллаһка гына гыйбадәт кылсыннар өчен. Кешеләргә бары тик бер Аллаһка гына гыйбадәт кылырга кирәк икәнен җиткерү өчен. Шулай ук әйтте пәйгамбәребез, минем ризыгым сөңгемнең күләгәсе астында бирелде диде. Бу сүзләрнең мәгънәсе сугыштан соң калган ганимәт, ягъни трофей пәйгамбәребезгә һәм аның өммәтенә рөхсәт ителде. Пәйгамбәребезгә һәм аның өммәтенә рөхсәт ителде. Нәрсә ул трофей? Трофей ул сугышта ике гаскәр сугышканнан соң кайсы гаскәр җиңелә, аның калган бар мал, мал мөлкәте. Бу гаскәрнең калган бар мал мөлкәте. Һәм пәйгамбәребезгә һәм аның өммәтенә бу мал мөлкәт рөхсәт ителде. Бу ганимәт рөхсәт ителде. Әгәр алдагы алдан пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламга кадәр килгән пәйгамбәрләргә карасак, аларга рөхсәт ителмәгән иде. Алар сугыштан калган бу трофейны җыеп бер урынга куйганнан соң, аны күктән ут төшеп, ут алдырган булган. Алдагы пәйгамбәрләр. Аларга рөхсәт ителмәде. Ләкин пәйгамбәребезгә бу рөхсәт ителде һәм аның өммәтенә. Һәм шушы ганимәттән, шушы трофейдан хәтта пәйгамбәребезнең аерым үзенә бер өлеше бар иде. Һәм шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, һәм минем әмеремә каршы килүче түбәнсетелер диде. Минем әмеремә каршы килүче түбәнсетелер диде. Бу бик куркыныч сүзләр. Ягъни түбәнсетелер, кимсетелер шул кеше, кем пәйгамбәребезнең әмеренә каршы килә. Ә пәйгамбәребезнең әмеренә каршы килү ул беренче булып монда динне дингә яңалык кертү керә. Кем дингә яңалык кертә, пәйгамбәребез диндә, гыйбадәттә эшләмәгән нәрсәләрне эшли, бу дингә яңалык кертүче була. Һәм бу кеше кимсетеләчәк. Шулай ук бу сүзләргә керә төрле мазхабистлар, ягъни ниндидер мазхаб артыннан беркемне, бер нәрсәне ишетмичә иярүчеләр. Ягъни син аңа әйтәсең, менә монда бит пәйгамбәребезнең хәдисе дисең. Пәйгамбәребез бу әмерне эшләргә, бу эшне эшләргә, эшлә, бу эшне эшләүдән тыйган дисең. Тыйган дисең. Ә ул нәрсә ди? Юк ди, безнең мәзхәбтә киресенчә язылган ди. Я инде киресенчә әйтәсең, кара әле дисең. Пәйгамбәребез бу эшне эшләргә кушкан. Нигә син бу гамәлне калдырасың? Ул әйтә нәрсә ди? Безнең мәзхәбтә бу юк ди. Аңа әйтәсең, пәйгамбәребезнең хәдисе дисең. Ә ул нәрсә ди? Безнең мәзхәб ди. Шулай ук бу сүзләргә керә төрле галимнәргә иярүчеләр. Алар да галимнәргә иярүчеләр, ягъни син аларга әйтәсең, Безнең динебездә шулай, шулай, монда хәдис бар дисең, сахих килгән хәдис бар дисең, ә ул нәрсә ди? Минем имамым, минем укытучым башкача әйтә ди. Аңладыгызмы? Мин әйтмим, мәзхәбкә иярергә ярамый дип. Я, я, инде, я инде берәр галимгә, галимгә, ягъни берәр имамга иярергә кирәк түгел дип. Монда проблема юк. Иярүдә проблема, әгәр кеше динне Шәригатьне өйрәнер өчен нинди дә булса мәзхәб буенча бара икән, монда проблема юк. Өйрәнсен. Ләкин әгәр аның мәзхәбендә я инде ул аның имамы әйткән сүзләр пәйгамбәребезнең хәдисенә каршы килә икән, монда иярү юк. Монда иярү юк. Ул иярә, ләкин аңа пәйгамбәребезнең хәдисен китерәр икән, аның иманына, аның имамына, аның мәзхәбенә каршы килә торган. Әгәр ул хәдискә иярә икән, пәйгамбәребезнең хәдисенә, монда проблема юк. Ә проблема кайчан килеп чыга? Кайчан ул хәдисләргә, Коръән аятларына хәтта игътибар итмичә мәзхәбкә иярә. Я инде ниндер имамга иярә. Аңладыгызмы? Шулай ук бу сүзләргә кертергә була төрле гореф гадәткә иярүчеләр. Гореф гадәткә иярүчеләр. Монда да гореф гадәткә ияргә ярамый дип әйтмибез. Гореф гадәткә иярү ул диннән, безнең динебездән. Кеше шулай гореф гадәткә иярергә тиеш. Ләкин, ләкин аның гореф гадәте ниндидер мәсьәләдә безнең динебезгә, дөрес динебезгә каршы килә икән, монда инде гореф гадәткә иярү юк. Аңладыгызмы? Әгәр дә каршы килми икән ул дингә, әгәр ул гореф гадәткә иярмәсә, бу да дөрес түгел. Ул гореф гадәтенә иярергә тиеш. Ләкин әгәр гореф гадәте дингә каршы килә икән, монда инде иярү юк. Бу бик зур мәсьәлә. Бүгенге көндә кызганычка каршы бик күп кеше шушы вакыйга эләгә, шушы хәлгә эләгә. Һәм шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, ниндидер халыкка охшарга тырышучы шулардан булыр диде. Нәрсә ул халыкка охшарга тырышучы? Я инде халыкка охшау. Охшашлык булырга мөмкин сүзләр белән, гамәлләр белән һәм шулай кием белән. Сүзләр белән, кием белән, гамәлләр белән. Кайчан кеше, ягъни э, ниндидер кавымга охшый, ниндидер кавымга охшый. Әгәр әгәр кеше бу кавымга гына хас булган нәрсәгә иярә икән, бу кавымга гына хас булган сүзләрне сөйли икән, димәк, ул аңа охшарга тырыша. Христиан динендә, мәсәлән, э, поплар киеп йөриләр үзләренә хас бер төрле кием. Шулаймы? Әгәр кеше нинди булса, мәсәлән, ниндидер кавымга гына хас булган нәрсәне кия икән, ягъни ниндидер кавымга гына хас булган сүзләрне сөйли икән, алар эшләгән нәрсәне эшли икән, нәкъ шушы кавымга гына хас булган. Башка кешеләр моны эшләми, шушы кавым гына эшли. Димәк, шушы кавымга охшарга, охшарга тырышты. Димәк, ул шушы кавымга охшады. Аңладыгызмы? Я инде икенче төрле, мәсәлән, мәсәлән, э, кавым булмасын, ниндер кешегә охшарга тырыша. Әйтик, ул кия ниндер кием, бу киемне футболист кына кия. Әйтик, ниндер, ниндидер футболист үзенә төрле бер кием кия. Ул гына кия мондый киемне. Һәм кем дә кем шушы футболист кигән өчен бу киемне кия икән, димәк, ул кемгә охшарга тырышты? Шушы футболистка охшарга тырышты. Ә инде икенче мәсьәлә, әгәр бу киемне бар кешеләр дә кия, бар кешеләр дә кия, ягъни бу ниндидер кавымга, ягъни нинди кешегә генә хас кием түгел, бу киемне кисә, монда проблема бармы? Монда проблема юк. Без әйттек, ничек дидек? Ниндидер кавымга, ягъни ниндидер кешегә генә хас булган киемне кисә, димәк, ул шушы кавымга охшарга тырышты диде. Мисал итеп китерергә була, мәсәлән, кеше, берәр кеше йомырканы буяса, йомырканы буяса. Ни өчен буй? Чөнки бу йомырканы кемнәр буй? Христиан дине халыклары, халык христиан дине динендәге халыклар буйы. Әгәр дә ул алар буяган өчен шулай торып буяса, димәк, ул кемгә охшарга тырышты? Шушы халыкка, шушы христиан дине халыгына охшарга тырышты. Кыямәт көндә Аллаһ кешене терелтәчәк шушы охшарга тырышкан кеше белән. Кемне ул яратты, кемгә ул охшарга тырышты, кыямәт көнендә Аллаһ аны терелтәчәк шушы кеше белән. Әнәс радияллаһу анһудан килә хадис. Бер кеше пәйгамбәребез янына килә дәген әйтә: "Я Расулуллаһ" ди. "Я Расулаллаһ" ди. Мин ди диндә күп гамәл кылмадым ди. Күп гамәл кылмадым мин диндә ди. Ләкин мин яратам Аллаһны ди һәм аның илчесен ди. Мин яратам Аллаһны һәм аның илчесе ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җавап бирә. Кыямәт көнендә ди, кеше булыр, кеше үзенең яраткан кешесе белән булыр ди. Кыямәт көнендә кеше үзенең яраткан кешесе белән булыр ди. Һәм сахабалар радияллаһу анхум бу сүзләрне ишетеп алгач бик каты сөенделәр. Бик каты сөенделәр. Нигә? Чөнки аларның сахабаларның иң яраткан Иң яраткан кешеләре кем иде? Иң яраткан кешесе кем иде? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ә аннан да күбрәк кемне яраттылар алар? Аллаһны. Аннан да иң күбе яраттылар Аллаһны, шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм алар бу хәдисне ишеткәч, алар бик каты сөенделәр. Кыямәт көндә Аллаһ кешене терелтәчәк яраткан кешесе белән. Әгәр син яраттың икән Аллаһны һәм аның илчесен, димәк, син иншалла тереләчәксең Аллаһның илчесе белән, сахабалар белән. Әгәр син яраттың икән, мәсәлән, ниндер футболистны, кыямәт көндә син торачаксың кем белән? Шушы футболист белән. Әгәр син яраттың икән, ниндер кәфирне, Аллаһны инкар итүчене, димәк, димәк син кыямәт көнендә кем белән торачаксың? Шушы яраткан кешең белән.